Хәзер барсы хакында да тулырак. Районыбызның Олы Арташ авылы халкы яңа модуль фельдшер-акушерлык пунктлы булды. Аны тантаналы шартларда ачу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов катнашты. Сәламәтлек милли проекты кысаларында төзелеп эшли башлаган әлеге фельдшер-акушерлык пункты районыбыз авылларында 17-нчесе. Авыл халкының шатлыгын уртаклашып тантанага район башлыгы Рәис Миннаханов килде. Инде Россия Федерациясында һәм республика инде яңалыкка омтылды. Монда инде безнең өлкәннәребезгә ярдәм кыска арада күрсәтү өчен яңа штатлар барлыкка килде. Шулай итеп, бергә матур итеп яшәргә язсын, булганны игелеген күрергә язсын. Бина теге чирләп бетеп бара торган булмасын, профилактик эш белән яхшы итеп үз вазифасын үтәп барса, инде мин һәрвакыт әйтәм, үзегезне үз вакытында тикшертегез. Бөтенесе безнең кулда, инде бу бинада эшләүчеләрнең төп вазифалары без белән бергә шулай итеп эшләргә һәм яшәргә. Игелекле булсын, бөтенезгә бик зур рәхмәт. Традицион кызыл тасманы кисү, биредә медицина ярдәме күрсәтүче Гөлназ Гасимуллинага символик ачкыч тапшыру тантананың күңелле мизгелләре. Яңа бинага танышу өчен беренчеләрдән булып авылның нәни пациентлары үтте. 2013 елдан бирле авыл кешесен Гөлназ Гасимуллина дәвалый. Үзендә бик яраталар. Заманча җиһазланыш, уңайлы шартлар аның хезмәтен дә бермә-бер җиңеләйтәчәк. Олы Арташ авыл халкына без медицина хезмәте күрсәтәбез инде. Менә безгә әле ярдәмчеләр дә бирделәр. Бүгенге көндә Аллага шөкер, алар безгә бик кирәк ие. Үзебезгә генә авыррак ие. Арташ авылында 300-гә якын халык бар. Без шуларга хезмәт күрсәтәбез. Яңа туган балаларыбыз 3. Шулай ук әле бәбиәп кайтучыларыбыз да көтелә. Безнең авылда инде мәктәп бар. Дисат эшләп килә шулай ук. Бүгенге көндә инде грипп аербы белән бик күп авыртучылар күп. Алар янында йөрибез, аларга хезмәт күрсәтәбез. Сәламәтлек саклау министрлыгына, хөкүмәтебезгә, шулай ук районыбыз җитәкчесе Рәис Нургалиевичка, баштабыз Марат Рафаиловичка, шулай ук җирлек башлыгыбыз Алмаз Рахимҗановичка, төзүчеләргә, шушы медпунктны төзегәндә катнашкан барлык халыкка Олы Арташ авыл халкы исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Медицина ярдәме күрсәтү пунктының элеккеге бинасы Янәшәдәге мәдәният йортының 2 бүлмәсендә урнашып эшләгән. Хәзер исә үзе бер аерым бина. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылуына бигрәк тә авыл өлкәннәре шат. Авылга мин сөенеп Медицина объекты Казан шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Строй Сити җәмгыяте төзүчеләре тарафыннан сафка бастырылган. Чираттагы тагын бер шушындый заманча модульле фельдшер-акушерлык пункты 2024 елда Урта Саба авылында төзеләчәк. Ике 2024 елда Саба районында дөньяга килгән беренче сабый Шәмәрдәннән Николаевлар гаиләсендә туган София исемле кыз. Кичә район үзәк хастаханәсенең балалар тудыру йортыннан кызны тантаналы төстә өенә озаттылар. Кичәге көн Шәмәрдәндә яшәүче Николаевлар гаиләсе өчен шатлыклы да, бәхетле дә булды. Әдилә белән Игорь Николаевларның гаиләсендә туган кызлары София Саба үзәк хастаханәсенең бала тудыру бүлегеннән чыкты. София 2024 елда районда туган беренче сабый. Ул 14 гыйнварда дөньяга килә. Төкле аягың белән София Игоревна. Софияны бала тудыру бүлегеннән алырга әтисе һәм гаиләдәге 3 абыйсы да килгән. Данил, Никита, Ильяның йөзеннән елмаю китми. Сеңлеләрен бик көткәннәр алар. Бездә бүген шатлык көн. Бездә кыз булган, аның исеме София булган. Biz аның исемен бергә уйладык.
Siz аны көтәсезме нигездә? Әйе, без аны көтәбез. Без өендә җыштырдык, иде әнине көттек. Без барыбыз да Софияны аларга килдек. Николаевларны бу шатлыклы көннәре белән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Мурат Кәримов, ЗАГС бүлеге мөдире Гөлнар Шафикова, Саба үзәк хастаханәсенең баш табиб урынбасары Гөлназ Гарифуллина, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Валиев, Салават күпре балалар бакчасы мөдире Рауилә Хамзина, бала тудыру бүлегендә эшләүче табиблар, шәфкать туташлары һәм туганнары тәбрикләделәр. Дөрестән дә шушы менә батыр егетләрдән соң көтеп алган кыз балагыз инде сездән күбрәк малайлар көтәдер бу көнне. Без сезне Рәис Нургалиев исеменнән, барлык хакимият исеменнән, район советы, район башкарма комитеты исеменнән тәбрик итәбез. Чын күңелдән бик зур бәйрәм сезнең гаиләдә генә түгел, бөтенебезнең район халкы өчен дә зур бәйрәм. Инде үзебезнең бала тудыру йортыннан, үзәк хастаханәдән шушындый беренче бала Софияны, кыз балабызны алып чыгу, инде безнең, мин уйлыйм, елыбызны да бөтен дөнья күләм, ил күләм тыныч булыр дип, кызларча булыр дип өметләнеп каласы килә. Аннары Мурат Кәримов гаиләгә бүләкләр тапшырды. Әти дә, әни дә бик шат. Бик озак ойладык, 8 ел менә, 9 ел була аралары, кичкенәсе белән. Ирем ярар диге шоп кайттым инде. Әле Алла бирсә 5-нче киләбез. Чакырып торалар. Еллар иминлегендә бәхетле гаиләләр күп булсын. 2024 елда гаилә елы дип игълан ителде. Һәм менә безнең байлар сабасында, Саба районында 2024 елның 1нче сабые туды. Ул Шәмәрдәндә яшәүче Николаевлар гаиләсенең кызлары, 3 малайдан соң кыз туды. 4нче балалары күп балалы гаилә. 2024 ел илебездә гаилә елы дип игълан ителде. Гаиләләрдә туган балалар бәхетле сабыйлар булсыннар.